Бәләбәй төбәген дуслык, бөйек шәхестәр биргән интернациональ төяк артыру булмас. Бәрәкәтле урында Константин Иванов, Яков Уксай, Фәтих Кәрим, Таһир Ахуньянов һәм башкаларның киндек каны тамган. Сергей Аксаков, Марина Цветаева, Владимир Даль кеүек бөйек иҗатчыларның эҙҙәрен һаҡлай был яҡтар. Бөгөн тормош проекты райондың йөҙө ҡашы булған. Төйәктең Айыҡ ауыл 2021 конкурсы еңеүсеһе Глуховскай ауылында. Бүтән әйбер халыҡҡа бар. Безнең мына Глуховская авылында төрле милләт халкы яшәй. Ул булһынмы суваш, татар, башкорт, мордва. Лайыклы эш хакын күреп, ошо авылда төпләнергә булдык. Глуховская ауылы берҙәмлек ере. Был урында Рәсәйҙең төрлө яҡтарынан йылған күп милләтле халыҡ йәшәй. Ауылдың тормошы бер быуаттан ашыу халыҡты сәләмәтләндереүгә үҙ өлөшөн индергән Глуховская шифаханаһы менән бәйле. Шуға уны аҡ халатлылар, зыялылар ауылы тип атау да хата булмаҫ. Ауыл 1891 йылларда мында яҡын ғына балалар туберкулез буйынса санатория булган, ҡымыҙ белән дауалағандар. Шундар соң инде 1951 йылларда шушы бараклар булгандар мында, военнопленныйлар, шушы санатория бездең төзөй башлаған. Шундан безнең ауыл киткән. Үлгәре мында күбесе шул немецтәрдә булган, Саратов яҡларынан килгән. Безнең ауыл йәш ауыл. Шифахананы бит инде әлеге бүгенге торган бүтән сооружение, здание дип әйтим, алар 46-48 елны төзү башладылар, как санаторий НКВД ведомственный. Шул төзү вакытны шушы йортлар салынды күбесе, бараклар салынды, төзегән кешеләр бит инде кайсысыдыр баракта яшәде. 57 елны, 59 елны санаторияны ебәргәндә уже авыл бар иде. Авылда беренче сөйләгәнчә 150 кеше яшәйдер. Хәзер 600-дан артык кеше яшәй. 1892 елда Глуховская станцияһынан 5 саҡрым алыҫлыҡта эшҡыуар Иван Коншин шифаханасы. Унда ҡымыҙ менән дауаланыу ысулын үҙләштерәләр. Шул мәлдән үк урындағы халыҡ өсөн шифахана ул төп эш урыны булып һанала. Илгәре бөтөн Советлар Союзынан киләләре дауаланырға, шул основном безнең шул ҡымыҙ белән дауалау булган инде. Шуның өсөн монда безнең ниләр, үзебезнең ат ниләре бар, фирмалары. Безнең 700-дән артык кеше яшәй. Основной дигән не юк инде монда: татарлар, башҡорттар, урыслар, немецлар, чувашлар, күпләр мордвиннар, күпләр бездә. 5-этажный, 60 квартирлы йортобыз да бар, 2-этажлы йортлар бар, 12 квартирлык, 22 квартирлык. Азакы елларны яшьләр күп йорт салалар. Безнең авыл булса да, безнең авылда ғұмыр бойы центральное отопление, центральный водопровод, канализация болды. 90 елларны газ кірттік бүтін йортларға, кішілер көштілер индивидуальный отопленияға. Шуның үшін мен ойлайым, біздің бүтін илден келген пациентлар, ял етушелер, алар бет келелер де, мында вақыт болғанда ауылға шығалар, магазинға шығалар, көрелер мотор йортларына, көрелер кішілеріне, көрелер біз әйбәт етіп тұрмыш күткеніне, и кімнен сұрасаң да, өзі біздің халықтан да, ішшілер де, пациентлар да әйтелер, бізге санаторий деп еткәш, сразу ауылдағы сеске келе. Ауылдағы кішіге енді сразу эш урыны санаторий көзге көріне. Шуның үшін біздің әйтәбіз неразрывно связаны деревня с поселком и поселок с деревней. Шул элегіліктен енді шул біздің санаторийда медсестралар, врачлар, санитаркалар, обслуживающий персоналар енді оқытушылар мәктепте бүтән бізде
тәнне белән шөгыльләнмәгән. Шул һәр бөтенесе шушы үзебезнең шифаханада эшләгәннәр. Санаторий төзегән кешеләр инде. Аларның монда бит балалары туды, балалары хәзер бездә бит кайсы берсе уже тоже пенсияга чыктылар. Аларның балалары килде. Хәзер уже бар поколениялар дөрес әйткәнчә оныклары белән бергә эшлиләр. Андый поколениялар бар. Алексеевлар, Жарковлар, Валеевлар, Швабауэр Лидия Рамиловна, безнең главный медицинская сестра, әнисе кавалер ордена, ул беренче строительләрдән ничә генә кеше калды, 94 яшь, һаман әле исән сау. Шуныһы һөенесле. Шифахана ял итүселәр өсөн генә түгел, Гулховская авылы халкы өсөн бөтә мөмкинлекләр булдыра. 200-дән ашу кеше ошында эшләй. Һауыктыру үҙәгендәге бөтә сәламәтләндерү процедуралары арзан хак менән хеҙмәтләндерелә. Шуға ҡасандыр Рәсәйҙең төрлө төбәгенән шифахананы төҙөүгә ебәрелгән төрлө милләт халҡы Гулховская ауылын төйәк итә, тамырлана. Моя мама уроженка Саратовской области. Это была республика немцев Поволжье. У них была очень большая семья. И в 1941 году, когда началась Великая Отечественная война, их вообще это село выселили в Сибирь. Они проделали очень долгий путь, прежде чем туда попасть. Судьба ее очень была тяжелая. Их привезли сюда на строительство данного нашего санатория. Это был 1951 год. Вот в 1921 году уже 70 лет, как она проживает в нашем санатории. Приехала она в наш поселок. Ну, как такового еще поселка не было. Были барачные здания, оцеплены колючей проволокой. Уже в то время на строительстве этого санатория было очень много народу и были очень много национальностей. Она вот всегда рассказывала, что очень дружно жили. Были и армяне, и русские, и чуваши, и марийцы, и мордва, и башкиры, естественно. Со всех вот деревень вокруг, которые лежат около нашего сейчас поселка, люди приезжали, устраивались на работу, потому что очень нужно много было рабочей силы возвести, чтобы вот этот санаторный комплекс. Яраткан эш һөнәр генә түгел, кешенең үҙ-үҙен асыу сығанағы, күңелгә рәхәтлек һәм ышаныс биргән йән аҙығы. Ул һине биҙәй һәм үҫтерә. Бәләбәй районы Гулховская ауылында йәшәүсе Валентина Исаковна менән Николай Андреевич Никифоровтар ошо мәңгелек ҡиммәттәрҙе балаларына биләүҙән һеңдерә алғандыр. 81 йылны инде бу санаторийға килеп, санаторийда эшләргә тотындык иттем. Без семья белән килдек. Менә квартирада монда бирделәр бит инде. Балаларга садик бирделәр. Гинекологиядә 20 йыл эшләдем. Аннан 3 корпустан урологияга, терапияга күчтем. Шулай инде эшләдем. Вот 37 йыл кешене оғанларға, шерлі кешене особенно бит инде. Алар төрле кеше, төрле характерлы кешеләр бит инде. Безгә охшай инде. Монда төрле кешеләр монда безнең. И татарлар, башкортлар, чуашлар, немешләр дә бар, менә греклар да 2 хатын бар, мариялар да, ну бар бездә шул хәл әйбәт эшлибез инде. Никифоровтар нәҫелендә шәфҡәт туташтары күп. Хәҙер һаулыҡ һаҡлау тармағында династия тураһында һүҙ йөрөтөргә лә урын бар. Әсәле ҡыҙлы шәфҡәт туташтарының дөйөм эш стажы 100 йыл. Очень много социальных объектов сейчас для детей, очень много, где можно провести время. Школа очень хорошие педагоги. Садик есть у нас самое главное. Я тоже по ее стопам пошла также в медицину и также сюда приехала работать и работаю до сих пор физиотерапевтической медсестрой. Я люблю свою работу за то, что я помогаю людям, и когда я вижу результат своей помощи, своей работы, я помогаю им выздороветь, полечить свои какие-то заболевания. У меня 3 детей, старший мне 22. Они обе учатся в Уфе, работают в Уфе. Младший у меня свой сын в Башкирской гимназии учится в 10 классе, а мои маленькие приемные дети в 3 и в 5 классе. Трудолюбие, уважение к родителям, потом обязательно воспитывать трудом. Гулховская ауылының ғорурлығы булырлык шәфҡәт туташтары династияһы бар. Ул артабанда үҫер, тармаҡланыр. Күп йылдар үткәс Никифоровтарҙың киләсәк буыны
Халыкты давалаган әсә-өләсәләрен горурланып искә алыр. Аманат кеүек күреп, табиблыкты артабанда дәвам итер. Елына 1000 ярымдан ашу урология һәм гинекология, туберкулез сирдәреннән яфаланучылар сәламәтлеге хакында торучыларны кымыз белән дә дәвалайлар. Бия һөтен көн һайын Максим Горький хуҗалыгыннан алалар. Хәзер бездә аерма юк, шәһәрдән дә әйбәтрәк яшибез. Менә 1-4 ел эчендә 17 микән йорт салдык алып киреп, үзләре үтеп. Анда врачлар менә яңа гына салып кирделәр бер врач. Ниләр үзләре шәхси йортлар сала башладылар. Ну, әйбәт уңайлыклар әйбәт. Бүтін кіші санаторияда көбісі эшлей, көбісі ветеран. Ветерандар мында қала. Біздің 100-ден артық ветеран. Біз ел сайын в день пожилых людей шақырабыз, медицинский осмотрлар жасайбыз, үзебезчә диспансеризация, анализлар. Ауырған кішілеріне үзебезгә 10-15 кіші елына лечениега алабыз. Бүтін кіші келе, бір кішіге де отказ соққан жоқ. Тормышны эштә яратып эшләргә кирәк. Ансыз булмый. Без бит давалау кешеләрне давалыйбыз. Бүген без почти 200 кеше монда эшлей. Шуның бит күбесе медицинский сестра, врачлар. Аларны әйтеп була бит сельский интеллигенция дип. Хәзер безнең әйттем бит 100-дән артык ветераннар, анда тоже күп медсестралар, 5-6 врачыбыз бар монда калып яшәгәннәр, укытучылар, школ битендә әйбәт школыбыз. Аларның тоже ветераннары бар. Шуның өчен безнең ярты авылдан әзрәктер инде. Но ветераннарны санасаң, әйбәт, интеллигентный, высокоинтеллектуальный авыл дип әйтеп була безне. Башлыса табиптар, шәфкать туташтары яшәгән авыл булган мөмкинлекләре менән лаеклы горурлана. Торлак мәсьәләһен хәл итү максатыннан ак халатлыларга фатирлар һатып алынган, коттеджлар төзетелгән. Правком тәкъдиме менән фатир һатып алучыларга утка, һуга түләү өчен ташламалар да булдырылган. Шуга ла был авылга яшәргә һәм эшләргә яшьтәр кайта. Эшкә кайткас, ошо авылдың табигаты, ошо авылда яшәгән кешеләрнең иманлыгы менән эшләгән урыныбызның шартлары, лаеклы эш хакын күреп, ошо авылда төпләнергә булдык. Баш табиб яшь белгечләр программаһы буенча 1 миллион акча бүлде. Шул акчага без зур өй алып кирдек. Өйбез урман буенда урынлашкан. Шунда без гаиләбез менән балаларыбыз менән бергә торабыз. Һәм санаториядә бүгенге көндә эшләйбез. Халык ярдәме менән балалар мәйданы төзелде. Шунда без балалар менән бергә уйнарга барырга яратабыз. Һәм дә волейбол, футбол мәйданы төзелделәр. Бу елда кышта хоккей площадкаһы астылар. Хоккей площадкаһына вакытыбыз булган сакта бергәләшеп конькида шуырга барабыз. Шулай да монда авылда балалар баксаһы бар, мәктәп бар, эш урыны бар. Шул мөмкинлектәр безгә ошо авылда эшләргә һәм яшәргә ярдәм итә. Гулховская авылында үз һөнәрен яхшы белгән, даны республика гына түгел, бөтен Рәсәйгә таралган табиптар яшәй һәм эшләй. Яшәгән урындарын ожмакка тиңләй. Файдалы табигый шарттар халыкка ыңгай йогынты яһай. Тирә-як мөхиткә зарар килтергән бер нинди предприятие яки завод юк. Ылыслы урмандары гына ни тора. Авыл эргәһендәге сылтырап аккан шишмәгә барып, бит кулыңды сайкаһаң да, барлык тормыш ыгы-зыгыһынан арынгандай булаһың тиюлар. 50 лет я ждал, чтобы была у нас хорошая хоккейная коробка. Не пустует. Помогаем, заливаем, чистим. В общем, детей завлекаем сюда. Biz bütün voleybol, basketbol, futbol, bütün ciddi katnaşabız da, постоянно birinci, ikinci uğurlarını alabız biz. Bizden 20 kişiden 20 bala
волейбольный команда мужской бар, женский команда. Алар лыжниклар да безден. Алар футболистлар да, алар бүтін олимпиадаларга йөриләр. Бүтін җирдә беренче урыннар. В этом году на уровне района наше село заняли первое место трезвое село Республики Башкортостан 2021 года. И мы с честью и достоинством будем представлять свой район на уровне нашей любимой республики. Село наше уникально тем, что активные граждане не дают просто сидеть на месте. Мне приходится постоянно двигаться, постоянно участвовать в различных программах. Мы участвовали в 2019 году в самом красивом селе в конкурсе, в 2020-м деревенька моя. И каждый раз мы получаем опыт. Когда мы не получаем призы, мы получаем опыт. Авылда бер 5 катлы, 6-2 катлы күп фатирлы йорт һәм шәхси өйләр бар. Яшьтәр башлыса үз хуҗалыгы белән яшәргә тырыша. Йортын да заманса иркен итеп ала. Бала тәрбияләү, спорт һәм иҗат белән шөгыльләнү өчен авылда бүтә шартлар бар. Мәктәп биләмәһендә балалар баксаһы, китапхана, мәдәни усак эшләй. Аһандыкта нимә һакланган? Башкорт халкының иҗаты, башкорт моңы һәм башкорт рухы. Бына был башкорт халкының музыка коралы, думбыра. А мине керзень панго, прянук всегда кекшень, те веси сельмеде вансты, веси пазо маро мазы читей аватненен, и веси аватне ей соскальнить и морот морец. Эльденачко, лукава, кепе молен, лупава. Безнең менә Глуховская авылында төрле милләт халкы яшәй. Ул булһынмы суаш, татар, башкорт, мордва, күп милләт. Һәм бына һәр милләт үз мәдәниятен үстерүдә зур өлеш алып бара һәм зур эш башкара. Бына безнең авылда балаларга, яшьтәргә төрле мәдәни культуралы менә шундай матур программалар алып барыла, узгарыла. Шулай ук олларны да ситләп үтмәйбез, олларга ла матур итеп сыгыштар яһайбыз һәм улар да үзләренең өлешләрен индерә. Һәм менә бу авылда ветерандар хоры эшләп килә. Шулай бергәләп мәктәп менән дә бердәм эш алып барыла. Шангара шевеюгате, шангара шевеюгат, шевеюгате чолоюгат. Укучылар белем һәм хиллек дөньяһында кайнап яшәһен өчен бүтә нимә хәстәрләнгән. Якты сыйныфтар, үз эшен яраткан, алдынгы алымдар кулланган укытучылар коллективы. Балалар баксаһында ла, белем усагында ла илке халкы уку бөтенләй булмаган күренеш. Әлбиттә, безнең төп максатыбыз балаларга төпле белем һәм тәрбия бирү. Безнең мәктәпкә 2020 елда Афанасьев Роман исеме бирелде. Афанасьев Роман Чечняда Чечня сугышында катнашып, геройларча һәлак булган егет. Безнең мәктәп илсөярлек юнәлешендә һәм спорт юнәлешендә күп эш алып бара. Районда үткәрелгән күп спорт ярышларында катнашабыз. Безнең укучылар беренче урыннар күбесенчә яулый, күп грамоталарыбыз бар. Илсөярлек юнәлешендә без геройлар көнендә, декабрьдә, Афанасьев Романның истәлек көннәрендә, туган көнендә, һәлак булган көнендә, 15 февральдә һәм 9 майда бик зур чаралар үткәрәбез. Глуховская авылындагы гыйбадәтханалар үзе бер айрым дөнья. Төрле милләт вәкиле яшәгәс, һәр халыктың диненә олы хөрмәт белән карайдар. Для человека нуждающего, болящего или труждающегося, как необходимо, врач, лекарства, какие-то мероприятия для восстановления. Так для души человека необходимо,
чтобы у него была вера, Бог, молитва и таинство церкви. Поэтому это, конечно, правильный такой выбор руководителя санатория, когда на просьбу жителей села санатория и для тех, кто здесь проходит реабилитацию, были такие устроены комнаты молельные. Молельные комнаты здесь для людей верующих, православных и для людей, те, которые исповедуют ислам, для мусульман. Я думаю, это очень большое дело. Авыл халкы һәм ял итүсе мөселмандар өсөн ошо ыксын бүлмәлә еш кына дини һәм әхлаки темаларга төрле укулар оештырыла. Дини байрамдар да гөрләп үтә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم Тырышабыз безгә килгән ял итүчеләргә кунаклар кебек карарга, матур итеп ярдәм итәргә кулыбыздан килгәнчә, елмаеп карарга тырышабыз инде, якты йөз күрсәтергә. Авылыбызда күп милләтле кешеләр яшибез, татар башкортлар 60 кеше, тату яшибез, Аллага шөкер, бергә. Җәмәгать намазлары үткәрәбез җомга көннәрендә, гаит намазлары үткәрәбез, бергә җыелып чәйләр ичәбез. Безнең авылыбызда зур мәсьәләбез бар, безнең зиратыбыз юк. Менә 2019 елда инде җыелып бергә мөрәҗәгать иткән авыл хакимиятенә зират турында. Алар җибәрделәр Уфага Росимуществога, әлегә кадәр җавап юк. Дуслык бердәмлектең әсәһетибез. Башкорт белән татар, рус белән мордва һәм башка милләт вәкилләре Бәләбәй районы Гулховская авылында бер тугандай гомер итә. Оешканлык көсе булгас, тормыш та матур. Туган як дигән төшенсә, төягендә туып, тамырны гыткан кешеләр өчен үтәлә кадерле. Бик дуслык бездә менә иң зур бәйрәм 9 май. Безнең школабыз бар, безнең ФАП бар, әйбәт типовой зданиедә социальный центр җылган, безнең әйбәт садик бар. Шуннан авылда әйттем бит инде, бүтән коммуналь услугалар бар, банкомат бар, гостиница бар, бәләкәчне кафе бар, кирәк булса, бер мероприятие үткәрергә булса, санаторийның йортында инде безнең территорияда андай берләр үткәреп була. Транспорт, любой вид транспорта можем оказать услуги. Кеше килсә, үзенең йомышын үтәмичә китмәйләр инде. Бүтән кеше бит безнең ветеран, бар ярдәм итәбез. Үзе безнең специалистлар, врачлар, медсестралар, 300 гына хакка менә дигән консультациялар, бишенләр алырга була. Бәләбәйгә барып йөргән шәндә таксилар ниләр белән үзебездә пожалуйста киләсең, языласың, принимать итәләр. Әйбәт врачлар җитә, персонал җитә, яшьләр менә шакырган яшьләр килә, әйттем бит, йортлар салалар үзләре. И менә әле без Башкириядә күп ярдәм итәбез, Башкирияга, республикага, безгә гомер бер республикада күп итеп ярдәм итте. Менә йортлар салдык, школлар салдык, за счет республиканского бюджета дип әйтәм, газопроводлар үткәрдек бу вакытта элегрәк елларны. Без әле активно работаем дип әйтәм, активно тырышабыз. Күп алабыз кешене, кешеләр, которые ковид үткән, ковид переболели, шуларны активно алабыз. Эшне яратып эшләргә кирәк. Яратып эшләмәсәң, эшне эшләмәсәң, кит берәр җиргә яраткан эшең булсын.